Южный агрофирмасының Киікли янындағы орыш басуы Ирактаны күзгә ташлана. Гәрәбедәй бер төкле 315 гектарлы кырның бер башынан әйләнгән 5 комбайнга 2 ман һәм 1 КАМАЗ машиналары йәргән. Алексей Анискин һәм Алмаз Газизовның экипажы 3-нче бункер орыш бушата. Көн дәвамында 1500 тонна бөртек суктырасы бар алаларның. Быелгы уңышны җыярга без яхшы кайф белән тешлек, комбайннарыбыз яхшы, оештыручылар да бик яхшы булды. Хәзер инде менә тырышып, һәрбер бөртеген кыймыйча, түкмичә, чәчми, түкми җыярга тырышабыз. Алла теләсә, шулай исән сау гына. Погодалар, һава торышлары уңайланып китте, Аллага шөкер. Алдан гына курыккан иде, менә хәзер яхшы гына эшләргә тотындык. Көздән чәчеп калдырылган чулпан сортлы орыш басуы дымлы җитәрлек туплаган күрәсең. Тип-тигез булып үскән башаклар тулышып аска елгән. Гектарына 28 центнер чыга ди хуҗалыкның генераль директоры Әдһәм Гарифуллин. Быелгы ел өчен начар түгел. Орлыкның сыйфатлы булуы да, агротехник чараларның вакытында үткәрелү нәтиҗәсе дә бу. Уҗым культуралары уңышы биредә генә түгел, башка урыннарда да яхшы күренә. Менә бу кырдан хәзер тапшырабыз элеваторга. Бugün инде без икенче көн эшлибез. Былтыр безнең урожай гектарына 24,6 иде. Быел былтыргыдан әз булмас дип уйлыйбыз. 25-26 центнер түгәрәкләп уңыш җыеп алырбыз дип юатуларсыз өметләнәбез. Безнең тоткарландырырга бернинди дә чара юк. Аручи бар, техникалар исән, егетләр нормально яхшы гына эшләп киләләр. Кыска срокларда җыеп чыгарга өмет итәбез. Эш күләме кечкенә түгел. Хуҗалыкта урып җыюшларын 9000 гектарда үткәрәсе бар. Шул ук вакытта хуҗалыкта 1 еллык үләннәрне синажга салып бара. Бушаган мәйданнарны шунда ук эшкәртеп тә баралар. Вакытында яңгыр яумау бөртекле кузаклы культураларның уңышын киметсә дә, хәзерге яңгырларның кукуруз, язгы сабан будае һәм чигендергә файдасы күп әле диләр хуҗалыкта. Урып җыюшларын 25 августка төгәлләргә җыйналар.